Эфирда хабарлар программасы исәнмсез, студияда мин Адилия Бұрханова. Зейде қор шистарту техникаларын текшірділер. Бұл ішке жауаплы шахарның 2 ұйышмасы да толысынша әзірді ерге бұла. Қор яуғанлығына күтелер. Әзірлік сызығына қойылған техниканы район башлығы жетекшілігіндегі комиссия текшірді. Комиссия қор шистартырға әзір техникаларны қоры жетекшілер хисабын тыңлай. Автомобиль юлары идәресінде har yıldағыша қышқы шырға тулы әзірлік қоралған. Урамда бұзлауықлар бұлдырмасы үшін 7000 тонны құмлы тұз қатнашмасы әзірленген. Совместно с вами мы не подведем этот район. Будет чисто, никаких заторов. И чтобы наше население, люди Заинского не чувствовали, что где-то заметено и не было риска срыва там кому-то на работу и других моментов. Недавно запустили тепло. Комиссия благострой ширкетінде де болды береді шахар урамнарын қор күртлерінен чистартуда 17 біремлік техника қызмет көрсетешек. Бұйыл 2 яңа МТЗ трактор алғаннар. Кадрлар мәселесі де қатлық тудырмасқа тиеш. Қышқы шырға біз 100% әзірділер. Сотрудники все достойные, хорошие. Прошли с ними не одну зиму, тем более прошли предыдущую зиму, которая была очень снежная. Но никаких коллапсов мы не допустили. ПСС закуплен. Будем работать. Эш барышы шахар урамнарының чисталығы Харвақат район жетекшілі контролінде. Бик жетті шыр, шуңа көрі намус білән қызмет етекді район башлығы. Соңғы 10 жылда гел қорын чистарту политикасын алып барабыз, яз күні подтоплениялар болмасын үшін. Бұл да шундай тактика қойылды. Болған сайын максимально қорларын шығарып алып барыға. Аның үшін біз полигондар әзірлейбіз, қайда шығарға орындар белгілейбіз. Бушке жауаплы шахарның 2 ұйышмасы да тулысынша әзір диерге була, қор яуғанлығына күтелер. Адилия Бұрханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зей хабарлары. Район газеталарын жетекшілерді яратып оқый. Har yılдағы шағалар Зей фуқлары хам новый зай басмаларына языла. Подписка бүләгет акциясына қошылып, әтиянилерін, мұқтаж ғойлелеріні де сүйіндірелер. Бұл хақта толара келесі видео язмада болыр. Зейде жетекшілер район газеталарына языла. Район башлығы, Башқарма комитет, район советі муниципаль қызметкерлер Зей фуқлары хам новый зай басмаларының туғыры оқушылары. Районыбыз яңалықларын түгел етіп, өзіміздің матбуғат шаралары ғына жеткіре алады Разив Галеевич. Үйде Рошада, Таташада оқимыз. Соған көре иге түрлісінде яздырабыз. Мағлуматлар өзіміздің қызмет кішісі турында көбірек язарға сөйлешабыз бетінде. Өзіміздің үйшмалар, предприятиялар негізінде әзірға шоған көре районда, шәһәрде барған бүтін яңалықлар шушы газет арқылы келе. Район башлығы подписка бүләгет акциясына қошылып, бұйылда махсус харби операцияда қатнашушы ир-егетлерінің ғойлелерін район газеталарына яздырды. Он ғойле Зей фуқлары Новый Зай газеталарын алдырып, республика һәм район яңалықларынан хабардар болып тұрашақ. Адилия Бұрханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зей хабарлары. Зейлілер фронтқа гуманитар ярдәм әзірлеуләрінде оам ите. Шәһәрдә ярдәм шараларын қабыл етіп туплаушы махсус орыннар эшли. Жерлі халық нешік булдырала, шулай ярдәм кулы сузарға тырыша. Шықмай ауылында хәрбилер өчен окоп шәмнәр ясыйлар. Эш барышын безнең төшерү төркемендә күзәтеп кайтты. Бу шәмнәр аларга җылытсын аларны, ярдәм итсен аларга. Ярапым, алда кыш бик суык була. Шәм җылысы һәр солдатны җылытсын. Шундый теләк белән Шыкмай халкы хәрбиләр өчен окоп шәмнәре әзерли. Авылның абый апалары мәдәният йортына җыелып, 2 көн эчендә 600-дән артык шәм ясарга өлгергәннәр. Монда килүчеләр безнең авылдан гына да түгел. Кайтканнар да килә. Ярдәм итә безнең именно шушы авылдан чыккан, шәһәрдә яшәгән, барсы даган. Мәктәптән кайткан укучы балаларыбыз килә. Biz иртәнге 9-га киләбез. Обедтан соң тагын киләбез. Эш беткәч, икенче эшкә алынабыз. Алла бирсә, менә маскировочный сетләр ясарга дип уйлап торабыз. Мәдәният йорты аерым бер цехны хәтерләтә. Һәр кемнең үз эше. Калай банкаларны чистартып, эшенә катыргылар тутыралар. Кагазны үлчәп, кисеп торуның да җаваплы кешеләре бар. Минем ярдәмем алгы сызыкта булганнарга кирәк дигән уй белән эш итә һәр кем. Картонканы теләсәнчә җыярга ярамый. Аның берсе туры, икенчесе әз генә кабызыр өчен түбәләп калдырылган. Ул арада плита өстендә парафин эри тора. Аның да үз тәртибе бар. Парафинны эретергә куябыз хәзер. Эри. Бу алдан куйганы инде эреде. Менә шушы хәлгә килә.
сыйык хәлгә килә. Шәм ясауны мәрхүм Назым абый Минхажев башлап җибәрә. Хәзер шыкмайлылар бик теләп аның эшен дәвам итә. 2 ел эчендә 2000-гә якын шәм әзерләүләре бары тик мактауга һәм рәхмәткә лаек. Өлкәннәргә ер мәктәп укучылары әбиләренә ялга кайткан балалар да кушыла. Алар да кичкенәдән илебез киләчәген кайгыртып үсә. Гасимә Мингалимованың Чаллыдан кайткан оныгына кадәр окоп шәме ясарга өйрәнгән. Ашарга кайткач, оныгыма сөйлим инде. Улым, мин әйтәм, без шулай шәмнәр ясыйбыз дим инде, сугыша торган абыйларга дим инде, аларның бит носкиларын киптергә кирәк. Әбием, нишләп миңа да әйтмәдең ди, мин дә чыккан булыр идем ди инде. Шуннан соң ул миңа ярып чыкты абиттан соң. Шыкмай халкы ир-егетләребез ватан сагына баскан көннән алып актив ярдәм күрсәтүчеләр рәтендә. Авылның мәрхәмәтле кешеләре акчалата да булыша, хәрбиләргә кирәк яракларны да һәрвакыт мулдан әзерләп җибәрә. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. 18 октябрьдә Зейдә тагын бер күркәм гаилә барлыкка килде. Махсус хәрби операция зонасыннан кыска вакытлы ялга кайткан хәрби сөйгәне белән никахын теркәде. Махсус хәрби операциядә катнашучы илдарның сөйгәне Ләйсән белән язылышу мизгелләре. Гадәттәгечә кияү костюм чалбардан кәләш ак туй күлмәгеннән. Яшьләрнең йөзләрендә сөенечле елмаю. Алар икесе дә район эчке эшләр бүлегендә хезмәт куйганнар. Илдар хәрби буларак ил өчен катлаулы вакытта читтә кала алмый. Яз көне үз теләге белән СВОга китә. Тәүге ялында өйләнергә карар кыла. Начали встречаться, потом жить сразу же. Жили мы 2 года. Жили 2 года. Решил он подписать контракт. Все-таки сказал то, что я военный, я буду служить, я буду защищать нашу родину. И как бы тяжело было, конечно, отпускать, но все нормально. Яшьләрнең бәхетле мизгелләре белән уртаклашырга якыннары район җитәкчелеге дә килде. Район башлыгы урынбасары Петр Уразайкин яшь парларга бәхет һәм киләчәктә дә бергә булуларын теләде. Пусть ваша семейная жизнь будет в пример крепкой дружбы, любви. Илдар яңадан хезмәткә юл тотачак. Һәр кемдә бер теләк, кадерле кешеләрнең исән-имин кайтып, бәхетле гомер кичерүләрен телиләр. Ел башыннан Зейнең 30 хәрби ир-егете сөйгәне белән гаилә корырга өлгергән. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Тиздән мәктәп укучыларының көзге каникуллары башлана. Аларның иминлеген кайгыртып, автоинспекторлар җәяүле һәм пассажир балаларга игътибарны арттыра. Республика буенча шул исәптән Зей районында игътибар көзге каникуллар профилактик атналыгы башланды. Аның максаты каникул вакытында үз ирекләренә куелган балаларга күбрәк игътибар биреп, алар катнашындагы юл транспорт фаҗигаләрен кисәтү. Акция 21 октябрьдән 6 ноябрьгә кадәр дәвам итә. Аның барышында җәяүлеләрнең дә, машина йөртүчеләрнең дә юл йөрү кагыйдәләрен үтәүләре исәпкә алыначак. Шулай ук каникуллар алдыннан балалар һәм ата-аналар белән мәктәпләрдә, балалар бакчаларында юл хәрәкәте кагыйдәләре буенча әңгәмәләр үткәреләчәк. Юл хәрәкәте иминлеге хезмәткәрләренең булай алдан кайгыртып куюы аңлашыла да, чөнки быелның 9 аенда республика юлларында 329 авария булган. Аларда 10 баланың гомере өзелгән, 352-се яраланган. Зей районында бу арада килеп чыккан 2 авариядә 3 бала тән җәрәхәтләре алган. Хәзер һәр көн саен тәүлекнең якты вакыты кими бара, шуңа күрә җәяүлеләрнең киемнәрендә яктылыкны кире кайтаручы элементларның булуы мөһим дип искәртә автоинспекторлар. Зей факлары һәм Новый Зай район газеталарына 2025 елның 1 ярты еллыгына язылу дәвам итә. Район яңалыкларыннан хәбәрдар буласыгыз килсә, басмаларга язылырга ашыгыгыз. Шуның белән бүгенгә әзерләнгән хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Мин сезнең белән сау булышам, сау сәламәт булыгыз.